Елдагы ЕГЭ сезоны якынлашып килә. Андрей Владимирович, шушы пунктның җитәкчесе булачакмын ЕГЭ чорына. Өстәге папкага. Инде алар үзара аңлатыла, бөтен әйберләре, алар ачып, бөтен дөнья күренә торган итеп, шушылай дип алар металл рамка монда була, каршыда була безнең. Шуннан кереп китә. Ата-аналар өчен ЕГЭ акциясе безнең соңгы 5-6 елда инде ул уздырыла. Аның максаты булып тора инде безнең балалар белән беррәттән ата-аналарыбыз да бердәм дәүләт имтиханнары алдыннан бик нык борчылалар. Нәрсә микән ул? Күбесенең инде безнең беренче балалары чыга. Һәм инде шушыны эчтән, шушы процедураны эчтән алар күрү өчен шушындый безнең акция үткәрелә. Бүген инде ул безнең менә Саба гимназиясе базасында, безнең инде Саба районы буенча пункт проведения ЕГЭ шулай ук Саба гимназиясендә урнашачак. Без инде нәкъ балалар шикелле үк, алар башыннан алып металл рамкадан кереп, өстәл артларына утырып, ЕГЭ бланклары тутырып, шул бланкларда заданиеләрне башкарып процедурасын узачаклар. Бүген безнең чакырылган бирегә инде теләк буенча 15 әти-әни. Менә алар инде бүген, алай булса, шушы балалар рольләр роленә үзләрен куеп, шушы ЕГЭ заданиеләрен, биремнәрен эшләячәкләр. Улым бу елны 11 класста укый үземнең малаем. Шуңа күрә менә бүген шунда акция икәне билгеле булгач, мин үземә сынап карарга булдым. Алар белән булган ситуацияне үземдә сизеп карыйсым килде. Шуңа күрә бу акциядә катнашуыма мин шатмын. Барыгызга да уңышлар. Менә шушы имтиханнарны биргәндә үзебезнең балаларыбыз нинди халәттә, ул экзаменнар ничек үтә, анда нинди таләпләр бар, менә барысы да ул ата-аналар өчен бик кызык. Без инде менә шушы бүгенге көндә минем аңлавым буенча инде Россия буенча 6 тапкыр уздырыла бу. Россия мәгариф министрлыгы уздыра. Бу әтиләрне шушы бердәм дәүләт имтиханнарын бирү тәртибе белән таныштыру өчен. Мин инде уйлыйм, һәрбер әти-әнигә үзенә дә бик кызык булыр иде, үзенең белемен яңадан бер кат сынап алырга. Күзнең бер очы белән генә ачып карагач, инде күп кенә әйберләрне әле хәтерлим икән. Шуңа күрә инде мин уйлыйм, үземнең битемә кызлык китермәмен, матур иттереп эшләп язып чыгармын. Флешканы активировать иткәч, безнең укытучылар уже экзаменационный материалны загружать итеп, чыгара башлыйлар бүлмәдә экзаменационный материал.